Вакыт дигәне сизелми дә үтә. Кабат бер атнадан соң мин, Лилия Хайруллина, сезне сәламлим дуслар. Сез ТМТV телеканалында музыкаль каймак хит парадын карыйсыз. Җырчылар бу атнада нинди позицияләрне яулар? Кем абсолют лидер булыр? Анысын бергәләп тапшыру барышында белербез. Резидентларыбызның яңалыклары, 2023 елга планнары белән уртаклашырмын. Без башлыйбыз. Музыкаль каймак хит парадында шәп премьера каршы алабыз. Yaşar eşin jirde, tiksin tiksin direk, tiksin tiksin diye, dime dime yürek. Yaşar eşin jirde, tiksin tiksin direk. Bürülende jullu yazlar jitkende Almaların üzeri için gözüne girek tüterge tiksin tiksin diye, dibe dibe yürek. Yaşar eşin jirde, tiksin tiksin direk, tiksin tiksin diye, dibe dibe yürek. Yaşar eşin jirde, tiksin tiksin direk. Matürünler üsse yemle şeylerine Şevşekleri atsın için sular girek siberge tiksin tiksin diye, dibe dibe yürek. Yaşar eşin jirde, tiksin tiksin direk, tiksin tiksin diye, dibe dibe yürek. Yaşar eşin jirde, tiksin tiksin direk. Taşlar irten sayrı unut dalga direkke. Kış günlerin anlar için mınlar girek yürekte Tiksin tiksin diye, dibe dibe yürek. Yaşar eşin jirde, tiksin tiksin direk, tiksin tiksin diye, dibe dibe yürek. Yaşar eşin jirde, tiksin tiksin direk. Музыкаль каймак хит парадының резидентлары рәтенә тагын бер катнашучы өстәлә. Гыйнвар аеның кышкы матур премьерасын каршы алабыз. Uşak yanında, sen uylarımda, sağınam irkem, sen yok yanımda. Kolga alamda, okuyum hamanda, yazılgan sözler, hat yollarında. Oynayamam su gitara, kıllara, emin okuyum hatның yolların. Nişegin oturga seni, nişek, sende uylarım. Oynayamam su gitara, kıllara, emin okuyum hatның yolların. Kaytarı bulmayındı hazır suyuların. Yürek yarata,
Сен ерақта, сені күтем кешен ертең, хислерім менен арта. Аңлатмадың неге, аңлатмадың неге, ник юғалдың, ник қалмадың, ерегімді тек алдың. Ойнаймын сол гитара қыллары, мен оқим хатның юлларын. Нешегін отырға сені, нешек сіңді ойларым. Ойнаймын сол гитара қыллары, мен оқим хатның юлларын. Қайтары болмайынды қазір сүйеларын. Ойнаймын сол гитара қыллары, мен оқим хатның юлларын. Қайтары болмайынды қазір сүйеларын. Сегізінші орынны яулаған Арсланы 2023 елға исемлік түзіп, мақсатлар қойып азапланмаған. Ең мөһиме бүгінгі күнге шатланып, тәмін табып яшәү деген девиз қойған ол өзіне. Сөз оңайынан 2023 ел қоян елы. Қоян қорқақ хайван деп саналса да, ол һәр адымын ойлап эшли. Шуңа күрә қояннан үрнәк алырга киңәш итә белгечләр. Дуслар, без хит парадына дәвам итәбез. Арсланының такси җырын бергәләп тыңлыйк. Саубулашып тора алмыйм, бешик хәзер шуны аңлыйм. Солкын карашыңны күрәм, арагызда башка беләм. Такси мине алып китәр, күзләремдә яшьләр кибәр. Бу сагышка түзә алмыйм, салкын кышка ялгыз атлыйм. Такси мине алып китәр, күзләремдә яшьләр кибәр. Бу сагышка түзә алмыйм, салкын кышка ялгыз атлыйм. Yüzüm kozan uranların, basılır dip yaraların. Döngü taksi olga şaba, yarrağı ya bizning ora. Taksi meni alıp gider, ko'zlarimda yoshlar kiyar. Bu sog'ishqa to'za olmayim, salqin qishqa yolg'iz otlayim. Sen chaqirma meni butan, so'nggi umid so'ngan ko'pdan. Sovbullashib tura olmayim, yangi tonglarimga otlayim. Taksi meni olib ketar, ko'zlarimda yoshlar kiyar. Bu sog'ishqa to'za olmayim, salqin qishqa yolg'iz otlayim. Taksi meni olib ketar,
Дуслар, сезне тапшыруыбызның партнеры булган Сочи стоматологиясе белән сөендерергә ашыгабыз. Кулай бәядән сыйфатлы материаллар Чуйкова урамы 27А, Сибир тракты 23 адресы буенча урнашкан. Телефоннары 216-57-25. Сочи стоматологиясе белән елмаеп яшәгез. Ә без музыкаль каймак хит парадын дәвам итеп сүзне Рената Тайга бирәбез. TMTV Production командасы белән төшергән иҗат җимешләрен бергәләп карыйк. Йолдызлы тормышың Карага күмелсә кинәттән Үзеңдә аңламас әрнүең Чайпалып түгелсә йөрәктән Югалма, югалтма үзеңне Кан саркып торса яратан Син җиргә яшәргә килгәнсең Алга бар, артыңа карама Югалма, югалтма үзеңне Кан саркып торса яратан Син җиргә яшәргә килгәнсең Алга бар, артыңа карама Жаныңны тапларлык Нахакка төрсәләр бер вакыт Язмышның бу кереле уяның Булмаса һич кенә туктатып Югалма, югалтма үзеңне Кан саркып торса яратан Син җиргә яшәргә килгәнсең Алга бар, артыңа карама Юлыңны дәвамлы итәргә Иң соңгы сулышын алганда Көч ал син өметтән үрелеп Бары тик югалма, югалма Югалма, югалтма үзеңне Кан саркып торса яратан Син җиргә яшәргә килгәнсең Алга бар, артыңа карама Югалма, югалтма үзеңне Кан саркып торса яратан Син җиргә яшәргә килгәнсең Алга бар, артыңа карама Алга бар, артыңа карама Музыкаль каймак хит парадының киләсе резиденты ул Алия Мөбәрәкова. Җырчының язылган шигырьләре шактый җыелган, тик аларга көйләр генә җиткерә алмый икән. Август айында Алияның улына 10 яшь тулачак.
Аның туган көнен диңгез буенда каршыларга уйлый икән алар. Шуның өчен ел башыннан ук акча җыя башлаганнар. Алдан уйлап эш итүдә зур талант. Алия гаиләсенә уңышлар телибез һәм Алиянең җырын да сезнең игътибарга кушып җибәрәбез. Шулай безгә килә ул шатлыкларың, бәхетләрең белән килсин безгә, килсин яңа ел. Яңа ел, яңа ел, елда шулай безгә килә ул шатлыкларың, бәхетләрең белән килсин безгә, килсин яңа ел. Музыкаль коймак хит парадын алга таба дәвам итәбез. Узган атнада җырчы Илнар Сәйфиев лидерлар позициясендә булса, бүген ул 6нчы баскычка төште. Тик шулай да син барлыгын белмәгәнмен дигән җырын сезгә берничә мизгелдән тәкъдим итәчәк. Рәхим итеп тыңлагыз. Яшисілер килә шундый рәхәт, юктан гына җырлап алга күңел, бер кайчанда ишетмәгән моңны, җаным белән тоям җырлыйм бүген. Бу дөньяда син барлыгын белмәгәнмен, мәхәббәтне, бу бәхетне күрмәгәнмен. Кояш икән зәңгәр күктә сөлмәгән бит, син юлда безнең җанга үрмәгән бит. Бу дөньяда син барлыгын белмәгәнмен, мәхәббәтне, бу бәхетне
Хөрмәтле телевизор караучыларыбыз, сезне тапшыруның партнеры булган Сочи стоматологиясе белән таныштырасым килә. Материаллары югары сыйфатлы, бәяләре дә тешләми. Чуйков урамы 27А, Сибир тракты 23 адреслары буенча урнашкан. Телефоннары 216 57 25. Сочи стоматологиясенә рәхим итегез һәм елмаеп, көлеп яшәгез. Шулай ук киләсе клипны караганда да кәефләрегез һичшиксез күтәреләчәк. Фирдус Тимаевны каршы алабыз. Min bitsine ızak gözlerim, şeksiz ufuklardan gittim almay gözlerim. Min bitsine gittim küptenden, yoldaşım bularsan dedim durmuş küpkenede. Min bitsine izli bir yaratam, isminle güngelimden kinde yaratam. Min bitsine izli bir yaratam, isminle güngelimden kinde yaratam. Sokmaklar ikev atlagan, bәхетле буладыр җирдә сөю саклаган. Безнең барыр юлыбызды бәхет капласын, гашык ярлар безнең кебек парлы атласын. Мин бит сине эзлеп яратам, исемеңне күңелемнән кендә яңратам. Мин бит сине эзлеп яратам, исемеңне күңелемнән кендә яңратам. Tarmışlarına nurlu ite suyu segadet. İnkişlik iz bu şikanda ihlas mehebet. Yarada bilgenler için oturmuş raket. Min bitsine izli bir yaradan, İsminle güngelimden kinde yaradan. Min bitsine izli bir yaradan, İsminle güngelimden kinde yaradan. Min bitsine izli bir yaradan, İsminle güngelimden kinde yaradan. Min bitsine izli bir yaradan, İsminle güngelimden kinde yaradan. Икемеңдә 23 елда бик зур игътибарны гаиләңә, якын кешеләреңә бирергә киңәш итәләр. Өстәвенә яшәгән йортыгызны да һәрвакыт чиста тотарга кирәк икән, һәм шул өйдә бу елның символы булган куян рәсеме яки статуэткасы булырга тиеш ди белгечләр. Ишеткәнегезчә, исемлек бик гади. Бу биремнәрне һәр кеше дә эшли ала. Унытканчы язып куегыз, ә без Гөлнара Тимерҗанованы тыңлыйбыз. Һәр кешенең була үз яры.
Җырчы Руслан Трапезников бу елга төгәл максат куйган. Ул да булса Лилия Хәмитова белән Буран дулы җырына ремейк дуэтны ясап бетерергә. Һәм өстәвенә клип та төшерергә җыеналар. Аннан соң шушы әзер продуктны сезгә җиткерергә уйлыйлар. Монда комментарийлар артык. Төгәл максат куелган, төгәл адымнар уйланылган. Аларның хыялларын чынга ашканын гына көтәсе кала. Ә монысы вакыт эше. Әлегә Руслан Трапезниковның «Адашма җилләрдә» дигән җырын тыңлап үтик. Big motor sinang rasa İsterler kıydım indah Yok aşaktım min küpme Özledim Hala aşakta razıdım Jillerge uçtum iken İsterlerin yok irgen
Интернет шилтәрендә дә безгә язылыгыз. Карамый калган тапшырулар, шәп яңалыклар биредә. Музыкаль каймак хит парадын дәвам итеп, барлык резидентларны искә алып чыгабыз. Аннан абсолют җиңүчене белербез. Безнең белән калыгыз. Тиксин, тиксин лия, дибә, дибә йөрәк, яшәр өчен җирдә. Тиксин, тиксин кирәк, тиксин, тиксин лия, дибә, дибә йөрәк, яшәр өчен җирдә. Тиксин, тиксин кирәк. Уйнаймын су гитара кыллары, ә мин укыйм хатның юлларын. Ничек онытырга сине, ничек синдә уйларым. Сине алып китәр, күзләремдә яшьләр кибәр. Бу сагышка түзә алмыйм, салкын кышка ялгыз атлыйм. Югама, югалтма үзеңне, кан саркып торса ярада. Син җиргә яшәргә килгәнсең, алга бар, артыңа карама. Яңа ел, эх, яңа ел, елда шулай безгә килә ул. Шатлыкларың, бәхетләрең белән, килсин безгә, килсин яңа ел. Бу дөньяда син барлыгын белмәгәнмен, мәхәббәтне, бу бәхетне күрмәгәнмен. Кояш икән зәңгәр күктә сөлмәгән бит, сөю улта безнең җанга үлмәгән бит. Мин бит сине эзләп яратам, исемеңне күңелемнән көндә яңратам. Мин бит сине эзләп яратам, исемеңне күңелемнән көндә яңратам. Hey! Яратасың, яратамын, сөйләмен һәм сөямен. Мәхәббәт учагым бергә, яңгыр йоклагин гомергә. Илләрдә, адашма җилләрдә, җил долыда йөрмәләрдә. Адашма, адашма. Музыкаль каймак хит парадының көтеп алынган мизгеленә җиттек. Абсолют лидерны билгелибез. Бу атна җиңүчеләре Рафина Ганиуллина һәм Разил Камалов. Җирле гаиләне котлыйбыз һәм TMTV Production командасы белән төшергән клипларын бергәләп карыйбыз. Мәхәббәт ярына кайттым да бүген мин, эзләдем эзләрең, айларда икән син. Зәңгәр күк чәчкәгә ошаттым күзләрең, колакта яңгырый ярату сүзләрең. Мәхәббәт ярына кайт диеп чакырам, җилләргә ияреп барыйммы артыңнан. Елларның агышын ачарга юрама, кайт әйдә соң түгел сылама. Мәхәббәт ярына кайт диеп чакырам, җилләргә ияреп барыйммы артыңнан. Елларның агышын ачарга юрама, кайт әйдә әлегә соң түгел сылама.
Кайт әйдә кайт, мәхәббәт ярына. Син дә кайт күңелем, гел сине сагына. Назыңны, җылыңны саклый бит кочагым. Дөрләтик бергәләп мәхәббәт учагын. Мәхәббәт ярына кайт диеп чакырам. Җилләргә ияреп барыйммы артыңнан. Елларның агышын ашарга юрама. Кайт әйдә соң түгел соңлама. Мәхәббәт ярына кайт диеп чакыра. Җилләргә ияреп барыйммы артыңнан. Елларның агышын ашарга юрама. Кайт әйдә соң түгел соңлама. Мәхәббәт ярына кайт диеп чакырам. Җилләргә ияреп барыйммы артыңнан. Елларның агышын ашарга юрама. Кайт әйдә әлегә соң түгел соңлама. Әле генә тыңлап үткән җыр бу атнада беренче урынны яулады. Ә киләсе атнада без башка лидер исемен яңгыратырбыз. Шуңа күрә TMTV телеканалында музыкаль каймак хит парадын онытмыйча карап барыгыз. Сезнең белән мин, Лилия Хәйруллина булдым. 2023 ел сезгә бәхет кенә алып килсен. Пока-пока.